Нефть буралау дәүләтнең йөзек кашыда, проблемасы да. Әгәр аңа бәя югары булса, аны сату тышлы, түбән булса, керем бер кимим. Кара алтынга гына таянган икътисадны нефть тузагына эләгү дип тиңлиләр. Республика бу чиракта нинди урын били? Татарстанның икътисадында нефть табу өлеше елдан-ел кими һәм хәзер ул 25%-тан да артмый. Икътисадның калган өлеше 70%. Гомуми җитештерү алып тора. 10 ел эчендә республика нефть эшкәртү тармагын 2 тапкырга арттыра алган. Бу республиканың икътисады төрле юнәлештә үсеш ала дигән сүз. Без роста экономики изменить качество жизни невозможно. Хәзер республика икътисады Россиядә иң алдынгы 10 төбәк арасында инвестиция җәлеп итү буенча Татарстан беренче өчлектә көн саен республикага 2 миллион доллар чит ил инвестициясе килә. Татарстан югары медицина технологиясенә һәм IT тармакка басым ясый. Мы видим, что и новые технологии, и новые... Яңа технология, яңа чынбарлык, тормыш дәрәҗәсен арттыра алуын күрәбез. Бу һәр Татарстанлыга йогынты ясый. Рөстәм Миңнехановның хөкүмәт һәм шәһәр башлыкларына куйган бурычы да иң нәтиҗәле суллар белән эш итүдән гыйбарәт. Мы достаточно стабильный регион. Без тотрыклы, иң мөһиме үсештә булучы төбәк. Икътисад үсә, яңа эш урыннары була. Россиянең башка төшенке төбәкләрендәге кебек бездә билгесезлек юк. Президент шуннан чыгып фикер йөртә. Икътисадның үсешенә нәрсә тәргич булды? Президент Рөстәм Миңнеханов бу атнада чыккан мәкаләсендә үзе үк җавап бирде. Ул анда республикада булган 3 юнәлешне атый. Беренчесе милләтара дуслык. Милләтара һәм динара татулык, һәр халыкның милли үзенчәлеге һәм мәдәниятта үзара бәйләнеп яшәү нәтиҗәсендә Татарстан зур һәм бүленмәс Россиянең терәк төбәкләренең берсенә әйләнде. Бу безнең үткәнебез дә, бүгенгебез дә уңышлы киләчәгебезгә бердән-бер юлда. Инвестициялар тынычлык булмаган җиргә килми. Чөнки ул бизнес килә дигән сүз бер җирдән икенче җиргә акча күчерү генә түгел. Шул ук бизнесмен ул бирегә килә. Без белеп торабыз, гаиләсе белән киләләр, күчәләр, гомеренең бер өлешен, бәлки инде гомеренең калган өлешен шушында яшәргә риза булып киләләр. Икенчесе мөһим әйбер – хезмәт сөючәнлек. Юкка гына Казанга хезмәт даны шәһәре исеме бирелмәде ди президент. Ата-бабаларның тырышлыгы яшьләргә дә маяк булырлык. Республиканың уңышлары нигезендә миллионлаган кешенең иҗади хезмәте ята. Бу тырыш хезмәт, тарихыбызның аерым чорларында исә батырларча хезмәт. Хезмәт сөючәнлек, фидакарлык, йорт җиреңне тәртиптә тоту, уртак бөтенлек хакына эшләү безнең үзенчәлекле сыйфатларыбыз. Бүгенге көнне Татарстанда хезмәт беренче урынны алып тора. Хезмәтне дөрес куймаган, дөрес оештырмаган вакытта бернинди дә яхшы результатлар булмый. Икътисади үсеш белән социаль тармак арасында ничек баланс табарга президент проблеманы үзе күтәрә. Өченче максатта шуңа барып тоташа. Айруча шуны ассызыклыйсым килә. Татарстан икътисады бүгенге көндә халыкка хезмәт итә. Икътисади уңышлар һәр кешенең тормышын имин һәм тотрыклы итә. Лидерлыкка омтылу, социаль һәм икътисади тотрыклылык эшчәнлегебезне билгеләүче 3нче юнәлеш. Федераль экспертлар да Рөстәм Миңнеханов мәкаләсенә үз бәясен бирде. Не вполне рационально, когда власть уходит в какую-то левую или правую повестку. Хакимият сәясәттә я сол, я уң тарафны алса, дөрес булмас иде. Рөстәм Миңнеханов мәкаләсендә баланс табуны хуплыйм. Здесь появляется то самое социальное доверие, которое... Бу мәкаләдә социаль ышаныч бар. Ул бик мөһим. Монда сәясәт белән социаль җаваплылык, хакимият һәм халык арасында баланс турында әйтелгән. Икенчедән, бүгенге тормыш белән үткәннең киселеше турында яхшы язылган. Рөстәм Миңнехановның икенче мәкаләсе республиканың киләсе 100 еллыгына яңа караш булып тора. Ул Татарстанны мөмкинлекләр төбәге дип атый. Традицияләргә тугрылык саклап, яңалыкка омтылу, халыкка хезмәт итү. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.